Роза Ахмеджанова вокал классында укучы кызлар Илхам ансамбле белән чыгыш ясый. Хәзерге вакытта музыка укытучысы дәресләренә 20ләп бала йөри. Сәнгать мәктәбен тәмамлап чыккан булсалар да, яраткан остазларыннан аерылмаганнары да бар. Бүген алар барысы да бер сәхнәдә укытучылары хөрмәтенә чыгыш ясый. Роза Ирековна бик яхшы укытучы. Без ансамбль белән бу концертта җырлыйбыз. Без аны бик яратабыз. Бик зур рәхмәт анарга. Роза Ирековна замечательный педагог. Роза Ахмеджанованың бу йылдызчыклары зур сәхнәләрдә чыгыш ясарга өйрәнеп кенә килгән арада, үзләрен Татарстанда гына түгел, башка өлкәләрдә дә таныткан шәкертләре, остазлары эшен дәвам итеп, үзләрен сәнгатькә багышлый. Шуларның берсе Сиринә Зәйнетдинова. Без табигый тавыш белән туабыз. Менә Роза Ирековна кебек укытучылар минем менә Казанга киткәч, Венера Хатовна укытучым булды. Тавышны камилләштерү һәм инде синең сәхнәдә ныклы басып тору өчен укытучыларыбыз кирәк. Нәкъ менә бүген дә биредә шундый шәхеснең берсенең иҗат кичәсендә Роза Ирековнага бары тик сау-сәламәтлек телисе килә. Булдырачагыңа ышаныч уята белүне укучылары Роза Ахмеджанованың төп күркәм сыйфаты дип саный. Кыюсыз адымнар белән башлаган иҗат юлында укытучымның роле бәяләп бетергесез булды, ди Рөстәм Насыйбуллин. Мин баштан бу музыка мәктәбенә баян классына килгән идем инде, шуннан соң баянга йөрдек тә бераз гына тигез. Тавышым бар инде, мин җырларга дип килгән идем монда. Шуннан соң Роза Ирековна үзенең классына алды безне. Шулай итеп җырлый башлап, инде төрле конкурсларда катнаша башладык. Ел сайын конкурстан кайтып кергән булмады. Төрле югары урыннар, дәрәҗәләр алдык без Роза Ирековна белән бергәлектә. Нәкъ менә ул мине музыка белән таныштырган беренче укытучым булды. Хәзер җырламасам да, бүген репетицияләр вакытында Роза Ирековна биргән белемнәрнең нык икәнен белдем. Аңа моның өчен зур рәхмәт. Остазларын котлар өчен бер-бер артлы сәхнәгә күтәрелгәннәр арасында республиканың музыка көллиятләрен тәмамлаучылар да, хәзерге вакытта югары уку йортларында белем алучылар да, үзләре дә Роза Ахмеджанова кебек үк балаларга сәнгать белеме бирүчеләр дә бар. Алар укытучыларына рәхмәт сүзләрен һәм теләкләрен җиткерә, күкрәген чәчәкләргә күмә, коллегаларыннан да котлау сүзләре яңгырый. Аның бер дигән гаиләсе, иҗат юлы, тормыш этаплары, яраткан эше белән үрелеп бара. Бүген аның укучылары кайтты. Чын-чынлап бәйрәм булачак бездә, һәр укучысында аның хезмәте нәтиҗәсе сизелә. У нас будет сегодня на самом деле поистине настоящий праздник. Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия халык мәгарифе отличнигы Роза Ахмеджанованы юбилее уңаеннан сыйныфташлары, дуслары, авылдашлары, гаилә әгъзалары да котлады. Район җитәкчелеге исеменнән тапшырылган мактау кәгазе вокал укытучысының дәрәҗәле бүләкләре арасында үз урынын алыр шәт. Шулай да укучылары ирешкәннәрне ул үзенең төп уңышы дип саный. Алар минем эшемне дәвам итүчеләр күбесе вокал укытучысы булып, Казан шәһәрендә, башка шәһәрләрдә укыталар, кемдер профессионал җырчы булып китте. Үз эшеннән беркем дә канәгать булмый торгандыр инде, ләкин намус белән тырышып, якты күңел белән эшләргә тырыштым. Кичә Роза Ахмеджанова үзе язган шигырьләр белән үрелеп барды. Тормыш һәм иҗат юлы белән дә үз балаларына гына түгел, укучыларына да үрнәк. Данлыклы Алишевлар нәселеннән булган мөгаллимәгә ихластан рәхмәт әйтү мөмкинлеге булды ул. Гөлназ Хәсәншина, Рөстәм Шахапов, Нурлат хәбәрләре.